яхшылык эшләү дә зур горурлык, канәгатьләнү хисен уятырга сәләтле. Янәшәгездә яхшы күңелле кешеләр күбрәк булса, дөньяда яшәүе дә шул кадәр җиңелрәк. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруы. Һәм мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Һәр ел сайын 13 ноябрьдә бөтен дөнья яхшылык көне билгеләп үтелә. Бу рухи сыйфат һәрбер кешенең күңел түрендә бар. Якын кешегезнең рухи яктан күңелен күтәреп, хәлләрен белешеп, бәйрәмнәре белән котлап тәбрикләүләр җибәрүегез кечкенә генә яхшылык эшләү булып санала. Без дә яхшылык кылырга ашыгыйк, дуслар. Кадерле әтиләрен ихтирам итеп, олуг юбилее белән тәбрикләп язып җибәргәннәр безнең редакциябезгә. Чүпрәле районы Зур Чынлы авылында гомер итүче әтиебез Халимов Фиргат Нурмөхәммәд улына 7 ноябрьдә 70 яшь тулды. Ул гомер буе авылдашларыбызның хөрмәтен яулап эшләүче, тормышны яратучы алдынгы колхозчы булды. Инде лаеклы ялда. Кадерле әтиебез, сине олуг бәйрәмең 70 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, әниебез белән бергә бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Котлы булсын әти туган көнең, гөлчәчәктәй үтсен һәр көнең. Корычныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Рәхмәт әткәй барысы өчен дә, без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта, тормыш ямьле тик син барында. Иң изге теләкләр белән улларың Фәнил, Илнур, киленнәрең Илмира, Ләйсән, оныкларың Гөлнара, Илнара, Раяна һәм барлык туган тумачаларың да кушыла. Хөрмәтле Фиргат Нурмөхәммәд улы, Мәйдан телеканалында яңгыраячак җыр бүген сезнең хөрмәткә. Эх, туган йорт, эх, син туган авыл, төшләремә бик ишкерәсең. Уйлар йөгерә, хәтер болынына, ирексездән килә керәсең. Эх, син әткәй, эх, син газиз әнкәй, рәхмәтем шиксез сезләргә. Бары бәхет һәм изгелек теләү балкый сезнең батыр йөзләрдә. Яулыкларын артка чөеп бәйләп, әнкәй мичтә икмәк пешерә. Күрше әткәй ишек алларында баштан аяк чумган эшенә. Эх, син әткәй, эх, син газиз әнкәй, рәхмәтем шиксез сезләргә. Бары бәхет һәм изгелек теләү балкый сезнең сабыр йөзләрдә. Яш гомерләр үтмәс кебек иде, дәрт җитәрлек иде яшәргә. Эх, син гомер, әйтче кай арада, ак чәчәкләр сиптең чәчләргә.
Син әткәй, син ғәзиз әнекәй, рәхмәтіміз шексіз сіздерге. Бары бәхет һәм изгелек тіләу, балқый сіздің сабыр yüzләрдә. Син әткәй, син ғәзиз әнекәй, рәхмәтіміз шексіз сіздерге. Бары бәхет һәм изгелек тіләу, балқый сіздің сабыр yüzләрдә. Бары бәхет һәм изгелек тіләу, балқый сіздің сабыр yüzләрдә. Балқый сіздің сабыр yüzләрдә. Иң кадерле кешеләргә атап әйтелгән җылы матур сүзләрне җиткерергә ашыгыйк. 15 ноябрь көнне Буа районы Күл-Ширкен авылында гомер итүче әниебез Асадуллина Рәзинә Бәхрам кызы туган көнен билгеләп үтә. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән матур бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә, балаларыңның, туганнарыңның шатлыкларына сөенеп яшәргә язсын иде. Әни, бәйрәмеңдә иңнәреңнән кычып килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә җитмәс төсле әни мәңгегә. Кояш күктә берәү булган кебек, син бит әни безгә бер генә. Яратып, хөрмәт итеп тормыш иптәшең Ирек, кызларың Гүзәл, Гөлназ, абыең Илһам диелгән әлеге матур тәбрикләүдә. Чын күңелдән туган көнегез белән сезне хөрмәтле Рәзинә Бәхрам кызы. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырманы. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны.
Yaktı nurlar bulsun Hem sönmesin ümit şatqısı Rahmet sina bası üçün əni Yıldızlarının sin in yaktısı Rahmet sina bası üçün əni Yıldızlarının sin in yaktısı Əni Kaderlim sin benim Bule gitem sina jırımdan Хәзер укылачак хатыбызда сөекле әниләрен юбилее белән тәбрикләп язганнар. 1935 елның 16 ноябрендә Мөслим районы Яңа Уразмәт авылында туып, хәзерге көндә Әндреш авылында гомер итүче кадерле әнкәебез Нәбиева Мөхәссәнә Хуҗагали кызының 85 яшьлек юбилее. Шушы матур, шатлыклы бәйрәмгә тагын да ям өстәп, әниебезгә котлау хаты җибәрергә булдык. Кадерле әнкәебез, бүген барыбыз өчен дә якты илаһи зур бәйрәм. Чөнки әнидән дә якын рәхимле олы жан юктыр. Җир йөзендә безнең иң кадерле кешебез син. Бала чактан безне кешелекле, тәрбияле, акыллы, тәртипле булырга өйрәттең. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Барлык теләгән изге теләкләрең кабул булсын. Күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүрелмичә, тән сихәтлеге белән сау-сәламәт булып озын гомер кичерергә язсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан ташламасын. Шатлыклы матур көннәргә сөенеп яшәвеңне телибез. Бу шигъри юллар синең өчен әни. Бүген синең туган көнең әнкәй, иң бәхетле гүзәл бәйрәмең. Бүләк итеп сиңа бирәбез без күңелдәге хисләр бәйләмен. Юбилеең белән тәбриклибез, сәламәтлек теләп иңелек. Һәр бер көнең үтсен бәхет белән, яшә шатлыкларга төренеп. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, оныкчыкларың исеменнән улың Гомәр. Йортларыгызга бәхет, шатлык, мул табын, тазалык, саулык телибез. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җыр сезнең хөрмәткә. Сагышланып әрни күңел йөрәгемдә әле яшьлек буйгыр вакыт түгел. Дөнья авыр дип еласаң, язмышыңа да зарлансаң, нигә кирәк андый гомер? Җырламасаң, моңайсаң, гомер үтә китә, моңсуланып тик утырсаң, әйдә әле җырлыйк әле. Хәтерем ярыларында җылы кояш булсын һәр чак, изге ихлас күңелләрдә якты өмет бирсен
Татар утары кунакхана ресторан комплексы Иске Татар бистәсенең йөзек кашы. Бу чын мәгънәсендә милли мөхиттә ял итү урыны. Татар утары ресторанында милли ашларны татар халкының борынгы рецептларын кулланып пешерәләр. Һәм бүген бездә кунакта нәкъ менә шушы комплексның генераль директоры урынбасары Хәйруллина Лилия Харис кызы. Сезне кайнар сәламлибез, исәнмесез? Татар утары ресторанында бәйрәмнәр ничек оештырыла икән? Һәм зур чаралар вакытында татар халкының кайсы милли ризыгы күбрәк популярлашкан? Бәйрәмнәрне бик матур иттереп күңелле оештырабыз. Татар традицияларны сакларга тырышабыз. Зур бәлешләр пешерәбез, гөбедия, эчпочмакларны, салкын ризыклардан казылык ясыйбыз. Кайнар ризыклардан. Тутырма. Татар халкы яратып авыз итә торган ризыклар инде бу. Ә менә сезнең иҗат төркемегез гадәти булмаган үзенчәлекле эксклюзив ризык пешергәне бармы? Без универсиадага авылдагы шикелле мишләрне булдырдык. Чынлапмы? Чын утын белән ягыла торган авыл мишләре. Әйе. Искиткеч. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич һәм шәһәр мэры Илсур Метшин безгә бик зур бәя бирделәр. Ә менә үзегезнең иң яратып пешерә торган милли ашларның берсен әйтегез әле. Иң яратканын. Традиционный каймак, эчпочмаклар пешерәбез инде. Шулай. Гадәттә иҗат әһелләре яңа идеяләрне күңел халәтеннән карап тудыралар. Ә менә сезнең татар утарында эшләүче коллектив ничек илһамлана, кайдан илһамны ала? Кунакларыбыз бездә бик күп. Бөтен Россиядән киләләр. Һәр чит илдән киләләр кеше. Менә Димәк, сез игътибар үзәгендә, шуннан илһамланасыз. Шулай кеше күп. Матур вакыйгалар белән тулы казанышлар насыйп булсын сезгә. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруында сезне күрергә бик шат идек. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә килгән өчен. Сезне көтәбез тагын. Сезне дә дуслар көтәбез. Безнең ишекләребез ачык. Көтәбез сезне, рәхим итегез. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Чираттагы хат шулай ук иң кадерле кеше әни хөрмәтенә атап язылган. 8 ноябрь көнне Әлки районының Карамалы авылында туып үскән, хәзерге вакытта Зәй шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Мизбахова Әлфинур Мөдәрис кызының олы юбилее 60 яшь тулган көне булып узды. Сабыр, йомшак, изге күңелле, нигезебезнең кояшы булган сөекле әниебез, сине бу матур бәйрәмең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сөекле әниебез безнең өчен дөньяда иң гүзәл, иң изге зат. Әниебез гомер буе эш сөючән булды, бала чактан хезмәтне яратып, җиренә җиткереп эшләүче кыз булган ул. Ә үсеп җиткәч, районыбызның элемтә бүлеге оешмасында электромонтер һөнәрен үзләштергән һәм шиксез хөрмәткә лаек булып гомер буе шушы оешмада хезмәт күрсәтте. Әни, нинди генә матур теләкләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, сау сәламәт булып, әти белән бергә яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт, әни. Ирең, балаларың, кияүең һәм оныкларың диелгән әлеге тәбрикләүдә. Сөекле юбилярыбыз Әлфинур Мөдәрис кызын чын күңелдән без дә тәбриклибез. Ихластан игелек, бәхет, иминлек телибез. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җырлар бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен. Шаркышлар сыман кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изге
барысы сыйган синең жаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Гомер юлың үрнәк барыбызга, аккош юлы кебек ак булды. Язма шашасын күпме таты саңда, изге булды, ул пак булды, изге булды, ул пак булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Ак күңелең, ак яулыгың төселе, туган йортка һаман нурсызсың. Намазлыгың әнкәй җәннәтләргә, изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең жаныңа. Әлеге хатны Нижневартовск шәһәреннән җибәргәннәр. Пенза өлкәсенең Городище районында урнашкан Урта Әләзән авылында гомер итүче якын дустым Тахирова Хауаның шатлыклы кичерешләре белән уртаклашасым килә. 14 ноябрь көнне улы Ильяс белән Диләрәнең никах мәҗлесләре. Яшьләребезне шушы матур бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Уртак тормышыгызны ныклы адымнар белән башлап җибәрегез. Бүгенге ихлас хисләрегезне гомерлеккә саклап, бер-берегезне хөрмәт итеп, тигезлектә, татулыкта яшәргә язсын. Фәрештәләр сезгә һәр вакыт канатын җәеп, бәхетле тормыш теләп торсыннар. Үзегезнең дәвамыгыз итеп, сау сәламәт, михырбанлы, тәүфиклы балалар үстерергә насип булсын. Тәбрик итәм бәйрәмегез белән, бер-берегезгә тиңнәр булыгыз. Озын гомер, саф мәхәббәт белән яңа матур тормыш корыгыз. Яшьләрнең сөенечләрен уртаклашып, музыкаль котлавыбызны җибәрәбез. Иң изге теләкләр белән Нижневартовск шәһәреннән Гөллия апагыз Питаева һәм улым Надир да барлык теләкләргә кушыла. Ильяс белән Диләрәне чын күңелдән Мәйдан телеканалы да тәбрикли. Бер-берегезгә карата булган җылы хисләрегезне саклап, сөюгезнең матурлыгын югалтмыйча, гел янәшә, гел бергә булырга язсын сезгә. Әлеге җыр бүген сезнең өчен яңгырый.
Sizning eng bäxetli günügüz Matur bolsun küngeligiz Temeli bolsun teligiz Gırlatib eylet uylagız Toyunun kimin kuymagız Ting başıgızını juymagız Yaratışıp duymagız Gırlatib eylet uylagız Toyunun kimin kuymagız Ting başıgızını juymagız Yaratışıp duymagız Yaratıp qına yaşagız Bergiz ne bergiz Qıday birgen mehabbetnin qadirlerini bilgiz Gırlatib eylet uylagız Toyunun kimin kuymagız Ting başıgızını juymagız Yaratışıp duymagız Gırlatib eylet uylagız Toyunun kimin kuymagız Ting başıgızını juymagız Yaratışıp duymagız Матыр жылы аяғызда татуғын атырғыз Гүрләтіп ейлет уйлагыз Тойның кимен куймағыз Тиң башығызыны жуймағыз Яратышып туймағыз Гүрләтіп ейлет уйлагыз Тойның кимен куймағыз Тиң башығызыны жуймағыз Яратышып туймағыз Туйганшы бейіп қалығыз Туйганшы жырлашығыз Бәхетлі қуақтылыққа елсін Бүгінге yol башығыз Гүрләтіп ейлет уйлагыз Тойның кимен куймағыз Тиң башығызыны жуймағыз Яратышып туймағыз Гүрләтіп ейлет уйлагыз Тойның кимен куймағыз Тиң башығызыны жуймағыз Яратышып туймағыз Yaşaklarını uzganında Sizmey qalırsız әлі Туйығызны сағынапла Иске аларсыз әлі Туйғаншы бейіп қалығыз Туйғаншы жырлашығыз Бәхетлі қуартлыққа елсін Бүгінге yol башығыз Туйғаншы бейіп қалығыз Туйғаншы жырлашығыз Бәхетлі қуартлыққа елсін Бүгінге yol башығыз Бәхетлі қуартлыққа елсін Бүгінге yol башығыз Бу атна матур бәйрәмнәргә бихисап бай булды. Һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үткән тамашачыларыбызны кайнар котлыйбыз. Җаваплы эшегезне җиренә җиткереп башкаруыгыз белән горурланып, эшләгән эшегездән ям тауып яшәргә язсын сезгә. Һәм шулай ук бу атнада гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән дусларыбызга, якыннарыбызга сөенечләр, көч-дәрт, күтәренке кәеф телибез. Мәйдан телеканалы белән бер дулкында булган яраткан тамашачыларыбыздан котлаулар, тәбрикләүләр көтеп калабыз. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына күңел түреннән чыккан җылы сүзләрегезне язып җибәрегез. Белешмәләр өчен телефон 212-27-27. Җылы хис-тойгылар белән тулы якты матур очрашулар насыйп булсын. Мин Зөлфия Шәмсуарова бүгенгә сезнең белән саубуллашам.